الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Өткен дәресләребездә без инде сөйләшеп киткән идек шушы гөнаһларның инде зыяны турында, ничек ул безнең гомеребезнең бәрәкәтен бетерә һәм инде Аллаһның каты газабына дучар булабыз шушы гөнаһлар сәбәпле. Бу дөньяда да, ахирәттә дә, хәзерге көндә инде безгә килгән бәла-казаларның да, кайгы-хәсрәтләрнең дә сәбәбе шушы үзебезнең гөнаһларыбыз булып тора дип сөйләштек инде. Һәм әйттек, гөнаһлар бүленә инде ике төргә. Зур гөнаһлар бар, кече гөнаһлар бар. Зур гөнаһлары иң куркыныч инде, иң каты безне газапка тарта торганнары. Кече гөнаһлар инде әйттек инде безнең изге гамәлләр кылып, намазлар укып, уразалар тотып, Аллаһ Тәгалә гафу итә, сөртә, чистарта дидек инде. Әмма ләкин бәребер кечкенә гөнаһларга да инде җиңел карарга ярамый, чөнки алар җыела, үзе бер зур гөнаһка әйләнә дидек. Һәм инде менә бүгенге көннән дәресебезнең төп өлешенә кереп инде без ала башларбыз инде зур гөнаһларны. Чөнки зур гөнаһлар инде иң куркынычы, иң әшәкесе диек инде, иң бузыгы, иң фәхеше. Һәм инде без аның дәрәҗәсенә карап инде алып китербез. Башта иң куркынычы беренче урында булган, аннары икенче, өченче, шулай итеп санап, һәрберсен инде дәлилләр белән инде өйрәнеп китербез инде. Бүген инде иң беренче зур гөнаһ. Кешеләрдән сорасаң, теге нинди ул Аллаһ каршында иң зур гөнаһ дип инде кеше әйтә инде, менә кеше үтерү ди инде. Шулаймы? Чөнки балалардан сорыйсың, уллардан сорыйсың инде. Гыйльми дәрәҗәсен беләсең килеп инде кешенең инде. Кеше үтерү ди. Бу куркыныч зур гөнаһлардан булып тора. Әмма ләкин бу әле иң зур, аннан да өстен гөнаһ бар. Бу иң зур гөнаһлардан саналмый әле кеше үтерү. Кеше үтерүдән дә тагын да куркынычрак, тагын да зөлемлерак, тагын да бозыграк, тагын да фәхешрәк зур гөнаһ бар инде. Без бу турыда инде сөйләшкән булды инде сезнең белән, әмма ләкин инде моны һәр вакытта да искә төшереп торырга кирәк, моны онытмас өчен инде, үзебездә булмасын өчен инде, бу гөнаһны кылмас өчен, бу гөнаһны кылу гына түгел, якында бармас өчен. Чөнки бу гөнаһ өчен бик каты газап булачак. Әгәр дә кеше шушы гөнаһны кылып, тәүбәсез үлеп китә икән, бу кеше мәңгелек җәһәннәмдә була. Аллаһ Тәгалә мондый кешене җәннәткә кертмәй. Мондый кешене, бу гөнаһны кылган кешене Аллаһ Тәгалә җәннәтне харам кылды. Шуңа күрә менә бу гөнаһны без бик нечкәлекләр белән өйрәнергә тиешбез, аннан ерак булырга тиешбез һәм калган якыннарыбызны да кисәтергә һәм инде бу гөнаһтан ерак булырга дип өндәргә дә тиешбез. Бу безнең инде нәрсә? Ул Аллаһка тиңдәшлек кылу. Гарәпчә әйтсәк, ширк кылу дип атала инде. Ягъни ниндидер булса илаһны, нинди булса инде гыйбадәт кылына торган объектны дигәндә илаһ дип атала. Без Аллаһ белән бер дәрәҗәгә куябыз. Ягъни тиңлибез, тиң итәбез. Менә бу була безнең тиңләү. Мәсәлән, мисаллар китерәбез. Мәсәлән, кеше талисманнар тага ди, мәсәлән, муеннарында төрле име. Ни өчен тага шушы талисманны инде? Ул теге күз тиюдән саклый, анда борчу мәшәкатьтән саклый дип, юлында анда уңышлык китерә дип, яки бәхет сәгадәт бирә дип инде менә шушы талисман белән инде Аллаһ Тәгаләне нишләгән була? Тиңләгән була. Чөнки без мусульманнар беләбез, ул күз тиюдән дә саклый Аллаһ Тәгалә, ул гына безгә бәхет сәгадәт бирә, ул гына безне юлыбызны уңышлы итә. Барысында Аллаһ Тәгаләдән икәнен без беләбез. Әмма ләкин шушы талисман тагып инде без инде шушы талисманны Аллаһ дәрәҗәсенә куябыз икән, ул бәхет китерә саклый дип, без Аллаһ Тәгаләне инде шушы талисман белән нишләгән булабыз? Тиңләгән булабыз. Ягъни бер дәрәҗәгә куйган булабыз. Менә бу Аллаһка тиңләшлек кылуның аның мисаллары, аның төрләре бик күп. Бик күп. Аны менә бу дәресләп кенә инде алып бетереп булмый. Бер дәрестә генә алып бетереп булмый, аналар буе төрле мисаллар белән өйрәнергә кирәк. Без шуңа күрә инде моны өстән генә инде төпле дәлилләр белән генә инде киң таралганнарын гына инде алып өйрәнеп китербез. Һәм безгә белергә кирәк, ни өчен соң шушы тиңдәшлек кылук дигәндә Аллаһ белән бер дәрәҗәгә куйып берәр илаһны инде шундый куркыныч гөнаһлардан санала. Менә моны аңлар өчен тормыштан бер мисал китереп китәргә кирәк.
Без аңлар өчен моны. Кайбер кеше әйтергә, ничек инде кеше үтерүдән дә анда зинадан да, рибадан да шундый куркыныч булырга мөмкин инде. Шунда әйбер тагып йөрү, яки анда мәетләрдән дуга белән мөрәҗәгать итү, яки Аллаһ өчен түгел, кешеләр өчен берәр эш эшләү дип инде берәр шушы Аллаһка тиңләшлек кылуның төрләрен санаганда, ничек инде шушындый ширк кылу ул бүтән гөнаһлардан өстен була ала дип. Шуңа күрә менә мисал китерик. Менә монда инде бөтенебез әтиләр утырабыз, шулаймы? Гомумән әти-әниләр диек инде. Менә әти-әни баласын кичкенәдән бик яратып, бик хөрмәт итеп үстерә. Бигрәк тә әни кешеләр инде. Шулаймы? Төннәрен йокламыйча, авыртсаң да карап башта әни 9 ай буе әле үз карнында йөртә, 2 ел буе күкрәк сөтен имезә, нәҗесләрен юа, кисенләнсә дә ул аны кили, бик ярата. Әтисе инде эшли, аны кәсеп итә шушы баланы киендерер өчен, ашатыр өчен инде. Аннан соң инде мәктәпкә бирә. Мәктәптә дә бит кирәк-яракларын ала, нәрсә сорыйлар, бөтенсен алып тора инде, киендерә. Моның кылган изгелеген санап бетергесез инде, әти-әнине. Шулаймы? Уланнар аны уку йортларына кертә, анда җибәрә. Анда да инде квартирасын түләп тора, күп итеп кыйммәтле уку йортларында укыта. Аннан соң инде өйләнергә дә ярдәм итә. Соңгы сыерын булса да сатып, суеп, итләреннән кергән акчасын анда ул өйләндерә, кияүгә бирә, әле тагын да тырыша, әгәр әйтә акчасы бар икән, квартирасын алып бирә. Бөтен балам дип кенә яши инде әти-әни. Баласын шулхәтлек ярата. Һәм инде көннәрдән бер көн бу бала әти-әнисенә әйтә икән, ярар, квартирасын алып бирдегез, укыттыгыз, өйләндердегез, кияүгә бирдегез, сезнең инде кирәгегез калмады. Сез миңа кирәкмисез. Әле булай гына әйтеп калса ярый, сезне инде картлар йортына илтеп куеп квартирагызны алмаса, яки йөгезне алмаса, әгәр дә инде менә шулай итеп эшләсә, мәсәлән, сез миңа кирәкмисез, йөгезне миңа яздырыгыз, картлар йортына илтеп куя да, сез мине белмисез, мин сезне белмим, рәхмәт, булды, китте шуның белән. Менә әти-әни нинди рәнҗи? Нинди? Ул рәнҗү генә түгел, ул менә шушындый мөнәсәбәтне баласыннан көтә алмый, яки инфаркт була, яки Алла сакласын үзенә кул салып, әти-әни күтәрә алмаячак мондый сынауны. Яки күтәрә ала, но бик каты инде рәнҗеш белән яшәячәк инде. Аның инде көн булмаячак инде. Бик авыр кичерәчәк моны. Менә үзебез дә шуны, шушы әти-әнине, шушы әти-әни урынына куеп караса, бик авыр булачак. Шулаймы? Ни өчен? Чөнки ул аны бит карады, ашатты, бөтен нәрсәсен бирде. Балам дип кенә торды. Ә бу бала аңа нәшләтте, рәхмәтсезлеген белдерде. Рәхмәт дип тә әйтмәде, куып чыгарды, рәнҗетте. Һәм инде әти-әни күрәчәк, моннан да инде зурак, кабахәтлерәк, моннан да инде шакшы гамәл юктыр дип уйлый. Ничек инде үз балаң кадерләп яратып үстергән сине чыгарып ата, кирәк түгел ди. Бу бик авыр. Шуны аңлар өчен шушынды урынга куеп карар кирәк. Һәм кайтыйк безнең дәресебезгә. Аллаһ Тәгалә дә адәм баласына барысын да биргән. Шулаймы? Үз вакытында кояшы чыга, бөтен галәмнәрне безнең кешеләр өчен, безнең уңайлыклар өчен тудырган. Үз вакытында яңгыры ява, үз вакытында кояшы чыга, һавасын биргән, су ниъмәтен биргән. Йөрибез, аяк биргән, кул биргән, күрергә күз биргән, сәламәтлекне биргән, төрле ризыклар биргән. Бик күп. Аллаһның ниъмәтләрен санап башласаң, санап бетергесез. Һәм менә шушы шуңхатлык ниъмәтләр биреп, без шуңа инде шөкер итмичә инде Аллаһка табынмыйбыз икән, бүтән илаһка табынмабыз икән, без нишәткән булабыз? Аллаһ Тәгаләне инде нишәткән булабыз? Рәнҗеткән булабыз. Аны ихтирам итмәгән булабыз, аңа рәхмәтебезне белдермәгән булабыз. Ничек әти-әни дидек бит баласы үз урынына куеп карасак. Монда да шундый ук хәл. Безгә аңлар өчен. Ягъни бик зур зөлемлек кылган булабыз. Рәхимсезлек, рәхмәтсезлек белдергән булабыз. Шуңа күрә менә бу бик куркыныч гөнаһлардан булып санала. Һәм Аллаһ Тәгалә гафу итмим ди. Һәм моның төрләре бик күп. Моны иң таралганы, мәсәлән, алыйк мәетләргә табыну.
Кайбер җирләрдә, кайбер илләрдә бар. Мәсәлән, бер изге кеше шундый табынга булган, бик тақвалы булган, гыйлем ясе булган. Һәм ул үлеп китә дә, аның кабереннән инде мавзолей ясыйлар име, шушы кабер тирәләрендә таваф кылалар, шушы кабер өчен, аның ризалыгы өчен корбан чалалар, һәм инде шушы мәйеткә мөрәҗәгать итеп, шушы мәйеттән сорыйлар дуга белән: "Эй фулан, фулан, син бик изге кеше идең, син Аллаһка якындыр инде, безгә ярдәм ит, безгә балабыз юк, безгә бала бирсәң иде, менә балам укырга керәлми, укырга керергә ярдәм итсен". Аллаһтан сорамый, шушы мәйеттән сорый. Яки нәзер кыла шушы мәйет исеменә, яки корбан чала, яки бүтән төрле анда шушы мәйет исеме белән ант итә. Менә бу шушы мәйетне Аллаһ дәрәҗәсенә куйган була. Безнең бөтен нәрсәне дә Аллаһ Тәгалә бирә, ул гына бар нәрсәгә кодрәтле. Бу уйлый менә шушы мәйет бирә дип. Һәм шушы бер дәрәҗәгә куйган була. Менә бу кайбер илләрдә таралган, киң таралган. Шушы мәйетләргә табыну. Яки кайбер җирләрдә йолдызларга табыналар. Мәсәлән, гороскоплар дип инде мәсәлән. Алар уйлыйлар, шушы йолдызларга карап әйтеп була: "Син бәхетле буласыңмы, бәхетсез буласыңмы, көнең уңышлы буламы, уңышсыз буламы? Синең анда сәүдә башлыйсың икән, шушы йолдызларны карыйлар да, шушы сәүдәң синең анда акчалы буламы, яки син банкрот буласыңмы?" Ягъни тормышын, үзенең тәкъдирен бәйли йолдызлар белән, Аллаһ Тәгалә белән түгел. Шушы йолдызларга инде тәвәккәл кыла, ул йолдызлардан өметләнә, ягъни Аллаһ Тәгалә шушы йолдызлар белән бер дәрәҗәгә куя, тиңли. Ул уйлый: "Йолдыз бирә аңа шушы бәхетне, шушы ризыкны, Аллаһ Тәгалә түгел". Яки кайбер кеше хөрәфәтләргә ышана. Мәсәлән, кара мәче узып китте икән ди, аның юлы уңмый ди. Яки буш киянтә белән бер кеше чыкты икән, шулай аның юлы уңмый ди. Яки кич белән анда идән себерәсең икән, фәкыйрь буласың, яки акчаны анда идәнгә куймыйча бирәсең икән, идәннән алмыйсың икән, акчасыз буласың ди. Бу хөрәфәтләр нәрсә? Ягъни калбын бәйли, шушы хөрәфәтләр юк бар белән Аллаһ Тәгалә түгел. Аллаһны читкә куя да, шушы хөрәфәтләрне ала инде үзенең илаһи итеп. Ягъни анда кайбер кешеләргә табыналар. Булган бит элек патшаларга табынганнар, шулаймы? Сәҗдә кылганнар, аякларын үпкәннәр анда, шушы кешене инде илаһ дәрәҗәсенә күтәргәннәр. Мәсәлән, Фиргауны анда һәм башка, һәм башка. Хәзер көндә дә мәсәлән илаһ итеп алалар акчаны. Акча өчен генә дуслашалар, акча өчен генә дошманлашалар. Акча булса барысында була ди. Акча дип күзе томалар. Кеше үтерергә дә мөмкин ул. Кешене алдаларга да мөмкин ул, кешене рәнҗетергә дә мөмкин ул. Анда кешене инвалид калдырырга да мөмкин. Ишетәбез бит инде, кешенең анда квартирасын алыр өчен анда үтереп атканнар, яки кешенең квартирасын алыр өчен анда көчләп кулын куйдырганнар да анда урамга чыгарып атканнар. Бу акчага табына, акча өчен барсына да әзер бу. Нинди генә гөнаһ булмасын, шушы акчаны алыр өчен барсына да әзер. Ягъни табына бу акчага. Ягъни акчаны куя Аллаһ урынына, Аллаһ дәрәҗәсенә. Курку белән дә без Аллаһка тиңли алабыз. Әгәр дә без Аллаһтан курыкмыйча кешеләрдән курка башлыйбыз икән, бу кеше нәрсә әйтер икән? Намазымны, мәсәлән, кайбер вакытта була бит. Эштә, мәсәлән, күп вакытта инде намаз вакыты керде, намаз вакыты чыга инде, кешедән куркып, син намазыңны калдырасың. Аллаһ Тәгаләнең газабыннан курыкмыйсың, шушы кешенең сүзеннән куркып, яки эшсез калам дип, намазны вакытын чыгарып җибәрәсең, яки кич җыеп укырмын дисең. Син шушы куркуың Аллаһтың куркуыннан өстенрәк булып чыга. Бу шулай ук Аллаһ белән тиңләгән буласың шушы кешенең. Бик куркыныч гөнаһлар, сихерчелек киң таралган, хәтта кайбер дин кешеләре дә йөри. Шушы сихерчеләргә Аллаһ сакласын, бер проблемасы туа икән, баралар. Без әле аның турында инде сөйләшәчәкбез, чөнки ул зур гөнаһлардан шулай булып тора. Бу бөтенесе дә инде бик куркыныч гөнаһлар. Әйе, бу Аллаһка тиңдәшлек кылу, моның бар инде мәңгелек җәһәннәмгә кертә торган, һәм бар инде шулай ук
вакытлыча гына җәһәннәмгә кертә торган. Чөнки тиңдәшлек кылу ширк ул зур гөнаһлардан саналу бер төре һәм икенче төре бар кеше гөнаһ, кеше ширк, кеше тиңдәшлек кылу дип инде. Мәсәлән, без алабыз икән, чынлап торып инанабыз икән, менә бу иләһләр ялган иләһләр, файда китерә, зарар китерә дип инде, ул безгә инде берәр акча бирә анда, бала бирә дип, бәхетлек бирә дип инде чынлап инанабыз икән, бу зур гөнаһларга керә инде. Әгәр дә инде, мәсәлән, ант итү, Аллаһтан башка бүтән иләһләр белән ант итү, анда рия өчен эшләү, бу безнең инде кеше ширккә керә. Әмма ләкин бу кеше ширк әһелләрен галимнәр әйтә, мәңгелек җәһәннәмгә инде кертмәй, әгәр дә инде, әмма ләкин бу зур гөнаһлардан санала, Аллаһ Тәгалә газаплап, Аллаһ Тәгалә җәзасын биреп инде, шушы кыямәт көндә чистарынып, бәрабер, әгәр дә ул Аллаһка инанып, яки менә шушы гөнаһларда гына хаталанып эшләгән булса, ул аны бәрі җәннәткә кертә ди. Әмма ләкин бу зур ширкны инде, зур тиңдәшлекне кылган булса инде, чынлап торып инанып, файда аларда гына дип күреп, аларга гына табынып яшәсә һәм тәүбә кылмыйча үлсә, менә мондый төр кешеләр инде мәңгелек җәһәннәмгә керә инде. Һәм без инде менә шушы төрләргә инде дәлилләр алып китербез. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Ниса сүрәсенең 48-нче аятында әйтә: "Инналлаһа ла яғфиру ан юшрака бихи ва яғфиру ма дуна залика лиман яша." Дөрестлектә ди, Аллаһ Тәгалә үзенә тиңдәшлек кылганнарны ди гафу итми ди. Бу дәлил булып тора инде, кеше тәүбә кылмыйча үлә икән, Аллаһка тиңдәшлек кылган, ширк кылган вакытта ул аны гафу итми ди. Әмма ләкин нәрсә ди? Ва яғфиру ма дуна залика лиман яша. Калган гөнаһларны ди, шушы Аллаһка тиңдәшлек кылудан тыш калган гөнаһларны әгәр дә теле икән ди, гафу итә ди. Ягъни кеше Аллаһка тиңдәшлек кылмады, әмма ләкин бүтән гөнаһлар кылды һәм шушы халәттә үлә икән, Аллаһ Тәгалә бу кешене инде теле икән газаплап чистарта, чөнки беләбез, җәннәткә чистармаган килеш кирип булмый. Аллаһ Тәгалә чистартып, гөнаһларыбыздан арындырып, пак килеш кенә кертә, чистарып беткәч кенә. Күрә, менә мондый кешене инде ул теле икән, башта инде азаплап, җәзалап, чистарта, гөнаһларыбыздан арындыра, аннары инде җәннәткә кертә инде. Теле икән, туп-туры җәннәткә кертәләр инде. Чөнки монсы Аллаһ Тәгаләнең теләгеннән тора инде. Рәхмәтеннән тора инде. Шуңа күрә, әгәр дә инде без шулай Аллаһның җәннәтенә керәсебез килә икән, Аллаһка Тәгаләгә тиңдәшлек кылмыйча үзенә генә гыйбадәт кылырга тиешбез, үзенә генә табынырга тиешбез инде. Калган гөнаһларны теләсәм гафу итәм ди инде. Һәм әмма ләкин бу калган гөнаһларны эшләү дигән сүз түгел, без калган гөнаһлардан да тыелырга тиешбез. Һәм Аллаһ Тәгалә Мәидә сүрәсенең 72-нче аятында әйтә: "Иннаху ма юшрик биллаһи фақад харрамаллаһу алейхил җанната ва маъваху ан-нар." Кемди Аллаһ Тәгалә тиңдәшлек кыла икән ди, Аллаһ Тәгалә аңа ди җәннәтне харам кыла ди. Аның ахыргы урыны ди җәһәннәм була ди. Бу тагын бер дәлил булып тора, Аллаһка тиңдәшлек кылучыларны Аллаһ Тәгалә җәннәткә кертмәй. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Луқман сүрәсенең 13-нче аятында әйтә: "Инна ширка ла зулмун азим." ди. Дөрестлектә ди, Аллаһка тиңдәшлек кылу ди иң олы зулымлыкларның берсе ди. Менә монда шушы ширкны зулымлык ди. Зулымлыкны беләбез без. Нәрсә икәнен. Һәм менә монда да без мисал китердек әти-әниләр белән. Чынлап та Аллаһ Тәгалә күпме ниъмәт бирде, без моңа инде шөкер итмиш, рәхмәтне белдермичә инде зулымлык эшләгән булабыз. Шуңа күрә менә бу зур зулымлыктан санала. Һәм менә мондый аятлар бик күп Куръанда. "Вa'будуллаһ ва ла тушрику бихи шай'a." Аллаһка гына гыйбадәт кылыгыз, аңа бер кемне дә тиңдәш кылмагыз ди. Һәм Куръанны игътибар белән тәрҗемәләрен укысак, башыннан ахырына хәтлек менә шушыңа чакыра. Ягъни Аллаһка гыйбадәт кылу һәм аңа тиңдәшлек кылудан ерак булырга. Һәм бик күп. Без монда инде кайберләрен генә алып киттек. Һәм инде күчербез хадисләргә. Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте:
Бухари җыентыгында килә торган сахих хадистә: "Әла унаббиукум биакбарул кабаир", хәбәр итиммәди иң зур гынаһларның берсе турында ди. Сахабалар әйтәләр: "Әйе, я Расулуллах, әйт безгә ди иң зур гынаһларның берсенен" диде. Ул әйтә: "Ишраку билла", Аллаһка тиңдәшлек кылу ди. Менә бу акбару кабаир, иң зур гынаһларның берсе ди, нәрсә ди? Аллаһка тиңдәшлек кылу ди. Һәм икенче хадистә әйтә, шулай Бухари җыентыгында килә: "Иҗтанибу саб'a мавбиқат", ди. Ерак булыгыз ди, иҗтанибу, ерак булыгыз ди. Якында бармагыз ди. Халакәткә илтүче ди, 7 төр гынаһтан ди. Шуның иң беренчесе ди, нәрсә ди? Аллаһка тиңдәшлек кылу. Һәм менә бу безнең дәресебездә шул 7 халакәткә илтүче гынаһтан бара инде. Ул инде безнең Аллаһка тиңдәшлек кылу, кеше үтерү, сихерчелек, риба һәм шулай итеп инде тезелеп киткән инде. Менә бу халакәткә илтүче 7 гынаһтан иң беренче чиратта без ерак булырга тиешбез. Менә монда карагыз, ерак булыгыз ди. Эшләмәгез дими, нәрсә ди? Ерак булыгыз ди. Эшләү бит ул, тотып эшләү. Чөнки эшләгәнчә әле без якынаябыз. Шулаймы? Кеше бит хәзер барып зина кылмый ул. Ул бит башта анда чит хатыннар белән шаяраша башлый, көлешә башлый, аралаша башлый. Башта шайтан бит ул бер гынаһ эшләтер өчен 99 хәерле ишеген ача. Сиңа әйдә гынаһ кыл димей бер кашында. Ул башта якына җайлап кына китерә шушы гынаһка. Башта шаярды, дәгъват кылырсың ди, вагаз сөйләрсең ди. Өенә озатып куй ди. Кулыннан гына тотты, кулдан тоту бит зина түгел ди. Кочаклап алды. Һәм шулай җайлап кына инде зинага илтә. Һәм бу бөтен гынаһта да шулай. Аллаһ Тәгалә шайтан ширк кыл дип әйтмәячәк сиңа. Башта төрле вак гынаһлар эшләтә, аннары зур гынаһларга күчәсең. Аннары бидгатьләр кыла башлыйсың. Аннары гына шушы Аллаһка тиңдәшлек кылуга җиткерә. Ничек беләбез бит без Нух кавымында тиңдәшлек ширк чыкканын? Башта нәрсә ди? Менә сезнең бу изге кешеләрегез иде. Алар Аллаһка гыйбадәт кылдылар. Алар тақвалы булдылар ди. Сез аларны гел истә тотыгыз ди. Зурлагыз ди. Ничек итеп? Һәйкәлләр ясап куегыз ди. Онытмас өчен ди. Менә бит хәерлек белән килде. Онытмагыз ди. Алар бит Аллаһка кылган изге кешеләр иде. Күрәсезме, ничек килә шайтан? Һәйкәл ясап куегыз аңа ди. Дие изге эш дип һәйкәл ясап куйдылар. Гасырлар үтте, нәрсә диде? Сезнең бабаларыгыз шушы һәйкәлгә табыналар иде. Сәҗдә кылалар иде. Һәм инде ул икенче буынны нишләтте? Шушы Аллаһка тиңдәшлек кылдырды, гыйбадәт кылдыра башлады. Шуңа күрә шайтан бер кашаны турыдан-туры гына эшләтмәй. Ул башта инде әзерли кешене якын айта башлый. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез нәрсә ди? Якында килмәгез ди. Эшләмәгез диме? Якында килмәгез ди. Һәрбер гынаһка үзенең адымнары бар. Ул якынлап кына алып килә. Ни генә гынаһ булмасын. Караклык булсынмы ул, риба булсынмы ул, анда кеше рәнҗүтү булсынмы, кеше сүгү булсынмы. Мәсәлән, гайбәт киң таралды бит инде. Шайтан әйтми бит ул гайбәт сөйләде. Кешенең башта инде яхшы эшләрен искә алды, яхшы ягын гына сөйләде. Ярар аннары гыйбрәт булсын дип сөйләтеп китә. Шуңа күрә һәрбер гынаһны кылдырыр өчен шайтан әле кешене әзерли башта. Шуңа күрә якында бармаска кирәк. Һәм менә мондый хадисләр, мондый аятлар инде бик күп безнең. Шуңа күрә без барысында инде алып тормыйчакбыз. Чөнки бик күп вакыт китәчәк. Әмма ләкин менә бу иң мөһимнәре булды. Менә бу инде иң зур гынаһларның берсе булып тора. Һәм инде калган дәресләребездә дә инде без инде шул тәртип буенча инде барабыз. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля инде безне хидаят, тауфик бирсен. Менә бу шушы гынаһлар кылудан, чөнки бу иң зур гынаһларның берсе булып тора. Менә бу гынаһлар турында, бигрәк тә шушы иң зур золымлык турында Аллаһка тиңдәшлек кылу. Без моны сөйләргә тиешбез һәр вакытта. Моны һәр вакыт искә төшереп торырга кирәк. Без моны мәҗлесләребездә,
иң беренче якыннарыбызга, гаиләбезгә, туганнарыбызга, күршеләребезгә, кардәшләребезгә, дусларыбызга бөтенесен җайлап кына инде үз урынына сөйләп аңлатып торырга тиешбез. Чөнки бит тирә-ягыбызга караса бик күп хорафатлар, бик күп җыен ырым-шырымнар, бик күп анда. Нинди җирләрне изгеләштерү, ниндидер чишмәләрне изгеләштерү анда, ниндидер кешеләрне изгеләштерү. Без моны җайлап кына хикмәт белән матур гына инде аңлатырга тиешбез. Чөнки бер җирлектә шушында Аллаһка тиңдәшлек кылу башлана икән, без нәрсә дидек? Аллаһ Тәгалә шушы кешене генә түгел, шушы кавымны юкка чыгара. Әйттек бит Нух кавымын. Ничек Аллаһ Тәгалә юкка чыгарды? Анда бит бөтенесе дә ширк кылмадылар. Күпчелеге, әмма ләкин бары бит изге гамәлләрдә кылучы. Әмма ләкин бәрабер без дин әһелләре шулай ук без дә юкка чыгачакбыз, әгәр дә җир шарында безнең җирлектә шушы гунах кылына башласа. Ни өчен? Чөнки без туктатмаган аркасында, без өндәмәгән аркасында. Чөнки нинди генә бузыклыктар алса да, без моны аңлатырга, без моны җиткерергә тиешбез. Чөнки безнең дә өлеш керергә тиеш шушы бузыклыкны туктатуга инде. Ягъни Аллаһ Тәгалә бездән шулай ук сораячак. Гыйлем ирештердем. Нишләп син анда вагызламадың, нишләп син әйтмәдең дип инде. Көчебездән килгәнчә ничек булдыра алабыз? Без анда сүз белән анда, китап биреп анда, диск биреп анда, бүтән кешене чакыртып аңлатып җиткерергә тиешбез инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә инде безне сакласын, үзенә тиңдәшлек кылудан, башка төрле зур гөнаһлардан инде, һәм безгә инде тауфик бирсен, шулай итеп гыйлем алып, шушы динен өйрәнергә инде, һәм инде өйрәнгәч, белгәч, аның белән яшәргә, амал кылырга инде тауфик бирсен. Чөнки Аллаһ Тәгалә ярдәм итмәсә, Аллаһ Тәгалә безгә шушы җиңеләйтмәсә, без үзебездән генә инде амалда куллана алмыйбыз, аның белән яши алмыйбыз. Шуңа күрә монда иң мөһим Аллаһ Тәгаләнең инде ярдәме кирәк безгә. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля ант ва астагфирука ва атубу илейк.